Октябрь айының 2-нче якшәмбесе авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне буларак билгеләп үтелә. Районыбыз хезмәтчәннәре быел һөнәри бәйрәмнәрен аеруча зур күрсәткечләр белән каршы алалар. Бер төклеләрдән моңарчы күрелмәгән югары уңыш алынды. Барлыгы 190 мең тонна ашлык җыеп алып, районыбыз республикада Буа районыннан гына калышып 2-нче урынга чыкты. 1 гектардан уртача уңыш 49,9 центнер тәшкил итте. Бу республикада иң югары күрсәткеч. Бу саннар артында күпме хезмәт, күпме кешенең борчылып тенекене эшләве аркасында. Мин бүген рәхмәтле үзебезнең шушы Зәй районына 2003-2005 елларда төзелгән шушы агрофирма составына инде рәхмәт үзебезнең Минтимер Шәриповичка, аның инициативасы белән бу әйбер төзелгәне и уңышлыгына шушы үзебезнең инвестор Илшат Шәйеш белән Агросила белән эшләп килүебезгә бу зур бәхет дип әйтергә кирәк. Район өчен 1997 елда 135 мең тонна, 2008-дә 165 мең тонна икмәк җыеп алу рекорд саналган. Быелгы саннар турында ул вакытта хыяллана да алмаганнар. Юкка гына түгел, җәй көне безнең районыбызда президентыбыз булып китте. Кешеләр зур инвесторлар булып китте безнең басуларга сыкланып инде. Инде шушы агросиланың көндән-көн, елдан-ел яңа технологиялар белән, яңа сортлар белән эшләп, яңа техникалар кайтарып эшләп, шуның сәбәбе дип әйтергә кирәк. Быел беренче тапкыр республика президенты алдынгы комбайнчыларга 100 мең сум күләмендә грант игълан итте. Татарстанның 200 механизаторы арасында 7-се Зәй комбайнчылары. Андрей Митрофанов, Рамил Сибгатуллин, Айрат Сафин, Марат Мөхәммәтҗанов, Шәйхнур Миңникаев һәм башкалар үз комбайннарында иң күп икмәк суктырып, лаеклы бүләкләрен алачаклар. Шикәр чыгындыры иге буенча да күрсәткечләр елдан-ел яхшыра бара. Быел ул 10 300 гектарда үстерелде, басуларда көннө-төнгә ялгап 13 комбайн эшли. 70% бүген көндә җыеп алдык, җыеп алдык. Уңышы бик яхшы бүген көндә. Уртача 430 центнер һәр гектардан җыеп алып барабыз. Үзебезнең шикәр заводына бүген көндә 210 мең тонна шикәр чыгындыры, 100 меңнән артык шикәр чыгындыры казылган әле басуда кагатларда ята. Терлекчелектә дә җитештерү күрсәткечләрен арттыра барып эшлиләр. Район буенча тәүлеклек савым 83 тонна тәшкил итә. Ел азагына аны 100 тоннага җиткерү бурычын күздә тоталар. Авыл хуҗалыгының бар тармакларында да бул сынга эшләү хуҗаларча караш хөкем сөрә. Шуңа күрә югары казанышларга да ирешәләр. Шушы басуларыбызда эшләгән механизаторларыбызны, терлекчеләребезне, белгечләребезне, җитәкчеләребезне һәм барлык кешене шушы үзебезнең авыл хуҗалыгы бәйрәме белән котлыйсым килә. Бөтенебезгә исәнлек, саулык, алда көндә дә матур-матур уңышларга ирешеп, куанычын күреп яшәргә насыйп булсын.